праздник болды. Бүтін өзінде шахматы бәйрәм белән құтлыйм. Мен уйлыйм инде, что вот шахматный турнир бер вакытта да югалмас, безнең үзебез генә түгел, безнең балаларыбыз, безнең оныкларыбыз аны дәвам итерләр дип үтенәбез инде. Бик рәхмәт. И Зурлар командасы инде. Мөслимнәр. Так. Менә без авыл районнары, Актанышлар и мөслимнәр инде. Ну, Актаныш ул шахмат үзәге Татарстанның атказанган. Ну, без икенче урыннары барабыз да мөслимнәр. Шундай хәлләр. Менә без инде быел 20 тапкыр традиция кергән әти истәлегенә шахмат турнир уздырдык. Бик матур үтте турнир, бигрәк тә шатландыра. Менә бик күп балалар катнаштылар инде. Алар бик көчле уеннар күрсәтеп, и алдагы елда да менә шундый традиция дәвам итеп, шундый матур шахмат турнирлар үтсә бик әйбәт булыр. Müslim rayonlarında, respublikada alınan şunday yaxshi motor yoshlar o'tkazamiz. 20 nafar o'tkazamiz. Müslim rayonlarida o'tkazganlarga 20 nafar bizning rejalashtirgan hayda Alloh zo'rlikda o'tkazgan bir zo'r rahmat. 12 rayondan o'zimizning shahardan yoshlar спортсмен, бик рәхмәт. Монда бирде шахматны яраталар, шахмат белән шахмат уйныйлар безнең Татарстаныбызда. Сезгә барыгызга бик зур рәхмәт. Безнең хөрмәт итгәнегез өчен исән-сау булыгыз, шушы турнирны үткәргәнсез. Бер атта инде дога бара. Ул инде шатланып ярсын, безгә эшләр биреп турсын. Шундый балалар үстергән өчен бик зур рәхмәт. Шундый уллар, мәйдан үзебез үзебезгә бергә күп еллар эшлибез, табиб булып эшләр, үзебезнең районыбызда исполком җитәкчесе 8 елдан артыграк бергә эшлибез. Шундый эшләр бар, нәсел эшләргә ярдәм бик күп эшләр алабыз. Организовали, был обед, что в принципе не у каждого однодневных турнира бывает. В общем, мне все очень сильно понравилось. Шахмат бар иде, аларны күреп, үзе кызыксынып, нинди фигура ничек йөри дип, шулай өйрәттем дә, аннары инде 6 яшында безнең шахмат клубына тренировкаларга бирдем. Уйный башлады, шап китте, результатлар барлыкка килде. Менә шулай без шахмат уены белән кызыксына башладык.